Вау, аяклар! Йөзләре дә ягымлы. Алтын балыклары үтә дә мөлаем күренә бүген. Соңгы арада Лениза төрле милләт халыкларының үткәне белән кызыксына башлаган. Гөлия белән Илсияне дә эшкә җиккән. Күзне иркәли, әллә каян үзенә җәлеп итә. Ачык, бик якты матур төс. Кызлар, мүкеппендә инде менә мин шушы төскә. Сандыкны әйтәсеңме? Сары төс. Аны хәзер бөтен шәһәр белә инде синең сары төс яратканны. Сары розалар һәм тагын сары розалар. Күп санарга була Лениза. Алмалар, яулыклар, җиләк җимеш, таксилар. Беләсезме, таксилар ни өчен сары төстә? Белмисез шул. Нью-Йоркта сары төстәге таксилар булай гына барлыкка килмәгән икән. Бер ире транспорт хуҗасы тикшерүләр үткәргән һәм нәтиҗәләр сары төснең күзләр өчен бик тә әһәмиятле булуын исбат иткән. Алар тынычландыра һәм уңай йогынты ясый ди. Үәт. Сез көләсез тагы. Мин дөрес әйтәм. Димәк, сиңа Гөлия Амстердамга барып кайтырга кирәк. Анда ел сайын зурлап апельсин һәм лимон көннәре үткәрелә икән. Бәйрәмнең үзәгендә шушы җимешләрнең скульптуралары куела. Ерак киттегез, кызлар, безнең шәһәргә кайтыгыз. Гөлияне бер каяда җибәрми торабыз. Чөнки тиздән 23 февраль ир-егетләр бәйрәме. Кызлар, менә шушы ир-егетләр бәйрәме көнендә туган хатын-кызлар да бар икән. Әле иң шаккаттырганы шул, предприятиедә ир-егетләр эшен башкара. Баш механик булып эшли. Менә монысы үәт, Гөлия. Менә Илсия, һәр вакыт шулай эшли торып, тегә старасың. Мәктәпне бетерү белән тегүче булып эшли башладым. Укуны бетереп, ательеда, ательелар бар иде, шунда тиктем пәлтәләр, пиджаклар. Аннан соң инде икенче профессияга киттем. Хәзерге көндә инде Илсия, хәзер менә эшлим трамвайный управлениедә, о электротранспорт, главный механик булып. Минем вазифама керә бик күп профессиялар, слесарь-ремонтниклар, станоклар ремонтлый торган кешеләр, электриклар, малярлар бар, котельныйда минем кешеләр эшли, җылы бирә, отапливать итә бөтен управлениебызны, сварщикларым да бар. Менә шундый бик кызык эшләрне эшләп ятабыз. Минем кул астымда бүгенге көнгә 33 кеше эшли. Бик дус эшлибез, бер-беребезне аңлыйбыз. Ие кайткач инде шушылай иҗат эшенә чумам. Бу минем инде чорланган эш, күлмәкләр, юбкалар, бәләкәй кызларыма оныкларым бар, аларга күлмәкләр тегеп җибәрәм инде. Шулай итеп, гаилә бюджетын тулыландырам. Гаиләм минем тату яши, 2 балам бар, кыз белән малаем бар, 2 оныгым бар, 2 кызым бар. Бик матур тукымы алгансыз. Моның белән хәзер нәрсә тегәсез инде? Нәрсә булачак бу сезнең? Менә якыннарыма, туганнарыма 8 мартка бүләкләр әзерли башладым. Бу инде хәзер менә бик кирәкле әйбер булачак инде. Хатын-кызларга особенно кухняда соус-саба, кайнар соус-саба тоткычы була инде. Һәр кем менә шулай үзе теләгән әйберне киеп тегә белсә, рәхәттер ул. Менә минем үземдә мондый талант юк. Без инде яшь вакытында кешеләргә, биюләргә йөрергә яратадыр. Инде яшь булгаштан модный әйберләр киясе киләдер инде. Шуннан бирле үзебезгә тегеп инде кызлар белән шулай хыялланып йөрдек инде. Безнең гаилә дуслар арасында 8 мартта туган ир-егетләрне белә идем, менә 23 февральдә туган хатыннарны әле минем очратканым юк иде. Беренчесе сез. Ничә яшь була сезгә? Минем инде бу елны юбилей елым 50 яшь тула миңа. Ел көннәрен ничек ял итәсез, ничек үткәрәсез? Ел көннәрен инде яратабыз тәмне ашарга инде, пешерәбез тәмне әйберләр.
киноларга йөрибез. Балалар белән, оныклар белән катокларга да йөрибез. Әллә тамам? Tamam. Ne siyasına benim bugün master-class şuşum. Хатын-кызлар өчен аш бүлмәсендә иң кирәкле эш коралы шушыдыр мөгаен. Әле мин мондыйны күргәнем юк иде. Шәп булган. Ош бүлмәсенә миңа да менә шундый берәр сүлге кирәк иде. Бик уңайлы икән. Эшенә килгәндә аның тимер-томар арасында мин дә куасындырга яратам, кызлар. Куллары майланган, чәчләре тузган, каралып беткән шалбарлар кигән Гөлия күз алдына килеп басты. Кызлар, сезгә 3 кыздан чакыру кәгазьләре бирергә онытып торам икән. 3 кыздан? Әйе, алар да 3 дус Шулман кызлары. Үзләре театр артистлары, үзләре җырлыйлар, бийләр, спорт белән шөгыльләнәләр. Безнең кебек бар эшкә дә өлгер. Әйбәт булды, әйеме. Тәк конкида шәп шудык. Формага керә башладым, 2 кило томырдым җәмәгать. Кара ленҗе, карап торам да, бу картиналарны кем ясады синең? Дирүзә, син бит миндә күптән кунакта булганың юк, әйеме. Бу минем әнием чиккән картиналар. Менә булсы минем туган көнгә бүләк итте ул. Менә аны теге картина иң беренче булып әнинең чиккән әйбере. Менә шуңа истәлекле, иң яраткан картина шушы минем. Кызым минем бик атларны ярата. Шуның өчен дә Ваниса аңа шундый матур атлар чигеп бирде. Мин горурланам. Шуймы сиңа да? Әйе, бик нык ошый. Бик нык. Әниемне хобби. Ул менә бөтен туганнарына, туган көннәргә җубилеләргә менә шундый үзенчәлекле, матур истәлекле картиналар чигә. Ой, шуннан да бигрәк матур картиналар. Кызлар, карагыз әле. Без концертта нинди костюмнар киябез соң? Шуларны киеп карыйк әле. Дирүзә, безнең чакыру кәгазьләре бөтен авторларга да әзерләнгәнме? Әзерләнгән барысына да. Барысына да. Әйе. Алтын балык кызлары? Аларга бирелгән инде. О, әллә әзер. Инже, синең бит роза гөлләрең бар иде. Кая алар хәзер? Дирүзә, шуннан да гөлләр үстереп бик мавыгып киткән идем дә, кызганыч ки үстереп булмады. Бөтен роза гөлләремне Флүзия Касаева дигән артистка бар бит безнең театрда, аңа бүләк иттем. Чөнки менә шушы песиләрем бар минем. Алар да розаларны бик яраттылар. Бөтен чәчәкләрен, яфракларын ашап бардылар. Кызганды мин ул мискин розаларны. Шуның өчен менә хәзерге вакытта шушындый тәмсез гөлләр генә үстерәм. Алар тәмле түгел, шуның өчен песиләр аңа кагылмыйлар. Гөлләр үстереп булмады минем өйдә. О! Мәскәү Савантуйда чыгыш ясадык бит бу костюмнардан, әйеме? Менә аның башлыгын кем ясады дисең? Шулпанабыз. Ул бик ярата безне шундый баш киемнәр ясарга. Һәрбер костюмның безнең әлбәттә я яулык була, я менә шундый түбәтәй үзенчәлекле итеп эшләнгән. Бу инде безнең Шулпанның авторский эше дип әйтергә була. Кызлар, хатын-кыз бигрәк ярата инде матур кием кияргә бит. Бигрәк тә менә татар халык милли күлмәкләрен. Бит, кызлар, сез дә яратасызмы? Менә мин әйтәм, заманча 1-2 элемент өстәп җибәрсәң шушы күлмәккә, урамга чыкта, Урамдагы бөтен халыкның күзе синдә генә булачак. Кызлар, күлмәкләрне дә шайладык, билетларны да әзерләдек. Хәзер бераз гына ашап алыйк әле.
Шыннан да вокал белән шөгыльләндек, конькида шудык, костюмнар сайладык. Шәй эчәргә вакыт. Диетаны онытмыйбыз, кызлар. Бер нинди тәмлешкә юк. Кыяр, помидор, сухари. Кәбестәң бармысың? Бар, кызлар, үзем тузладым, әйдә киттек. Салават күпердесе күренәме күземә, кояшның якты нурлары күчкәннән йөзеңә, дөньяның якты нурларын үзенә җыйган бугай, күзләреңдә зәңгәр диңгез телендә сайрый тургай, тау бересе син икән, таң кошыгым син икән, йомры йомшак йомгаккаем йөрәк җылым син икән, сайрар сандугашым син, гөрләр күгәрченем син, очкан җилем алсу гөлем якты киләчәгем син. Исәнмесез, кызлар, кунаклар килгән икән, безнең дуслык йортына рәхим итегез. Бу безнең Мари җәмгыяте бүлмәсе. Бу бүлмәдә менә кичкенә генә музей һәм фольклор Марисем фольклор ансамбле шушы бүлмәдә иҗат итә. Марисем фольклор ансамбле безнең бик күп конкурслар лауреаты, фестивальләрдә катнашалар. Анда яшьләр бик күп йөриләр һәм менә шушы борынгы әйберләр арасында дип әйтим инде музейда иҗат итү аларга чынлап та бик күңелле. Алар авыллардан үзләренең әби бабаларыннан калган экспонатлар алып килеп шушында музейны тулыландыралар. Менә бу бик борынгыдан калган ир ат киеме, бик борынгы кием Шотлана, аңа 80 еллар тирәсе. Менә бу борынгы станок, авылдан кызлар алып килгәннәр. Бу станокка алар әйтүенчә 100 елдан артык. Халыклар дуслыгы йортында без бик күп балаларны кабул итәбез, балаларга сөйлибез дуслык турында. Һәрбер халыкның культурасы, тарихы белән шушы экспонатлар ярдәмендә таныштырырга тырышабыз. Кызлар, Мордва җәмгыяте бүлмәсендә күрсәтәсем килә сезгә, рәхим итегез. Исәнмесез, кызлар? Шумрачи. Менә бу безнең Мордва халкы җәмгыятының бүлмәсе, музее. Кичкенә генә. Менә аларның музей экспонатлары шушында урнашкан. Шулай ук борынгы көнкүреш җиһазлары да 100 елдан артык тарихлары бар. Аларны Мария Васильевна туган авылыннан, Самар өлкәсеннән алып килгән. Күлмәкләрне дә, җиһазларны да. Нәрсә бу? Ой, шундый матур һәм авыр. Это набедренный убор. Одевали раньше мордовочки. Он весит 8,5 килограмма. Вот, чтобы мордовочки были красивые, статные. Вот такое одевали. И для тепла. Вот, когда они ходили в поле, чтобы у них спина не мерзла. Ә моны ничек кияләр? Вот так вот одевалась. Вот так вот. Завязывалась вперед. Ну и тут одевался фартук. Вот такой фартук. Вот. Сверху одевался. Вот так завязывался. Вот. И сверху одевался вот такой фартук. А вот это кармашек, вот кармашек. Вот на сено ходили косить сено. И вот бруски клали в этот кармашки. Кармашки всегда они вот носили с собой. Вот так вот.
Мария Васильевна, бәлки сіз бізге жырлап та күрсәтерсез? Луганя, Соньке, Лунес, Луганя, Соньке, Лунес, точка-мочка, мандереке, Лунес, вишка-кума-ку, мандереке, Лунес, точка-мочка, мандереке, Лунес, вишка-кума-ку, мандереке, Лунес, килейне, спек мазыне, килейне, спек мазыне, точка-мочка, мандере мазыне, вишка-кума-ку, мандере мазыне, точка-мочка, мандере мазыне, вишка-кума-ку, мандере пурнама. Халкыбызның эшләнмәләре халык җырларында айрыша, алар кыска җырларда бик күп. Ок калфакларың укачук, укаларын алсам ияме юк. Син сылудан башка шибәрләр күп, синнән башка торыр хәлем юк. Борынгы бизәкләр һәркемнең күңелендә генә түгел, чын барлык тормышта да һәр вакыт шулай саклансын иде.